Зур Ширкли авылында туып үскән апабыз Халисә Исхак кызы Абушаева Юсупованың 22 февралендә туган көне дип башлаганнар җылы теләкләргә тулы котлау сәламнәрен сеңелләре Фәридә һәм Мөнирә, племянницалары Эльмира кияве Шамил, оныгы Рөстәм Замалиевлар Мәскәү шәһәреннән, Ширклидә гомер кичерүче племянницасы Галия, яраткан оныклары Алсу, Рөстәм, кечкенә татлы оныгы Дилә Мунзафаровлар, племянниклары Рәис, Эльмира, Рамил, Наилә үз гаиләләре белән. Әниебез сыман бик кадерле булган сөекле апабыз күпләргә үрнәк булырлык матур гомер кичерә. 40 елдан артык Зур Ширкли мәктәбендә укытучы булып химия, биология дәресләрен укытты. Бар көчен, мәхәббәтен, тырышлыгын һәм җылылыгын балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган кешебез мәгърифәт отличнигы дәрәҗәсенә иреште. Тыйнак якыныбыз һәр вакыт сабыр гына атлап, тыныч кына, ягымлы сүзләре белән дәшеп, күпләрне юандыра алырлык ачык, шат күңелле кеше буларак яшәп килә. Авылда да аны һәммәсе дә олылап, хөрмәтләп яраталар. Уңган куллы хуҗабикәнең өе гел пөхтә иттереп җыештырган, табыны тәмле-тәмле сыйлар белән тулы. Бар якыннарны кунак итәргә аеруча ярата ул. Бакчасы, өе гөл чәчкәләргә күмелгән кешебезнең җаны, күңеле дә нәкъ чәчкәдәй матур. Барыбызны да үз балалары сыман якын күрә белеп, һәр вакыт ярдәмгә ашыга. Кайгыларыбызны уртаклаша, шатлыкларыбыз булса ихлас күңелдән сөенә белә ул. Кадерле апабыз Аллаһ Субханәһу ва Тәгалә ярдәме белән хаҗ кылу бәхетенә дә иреште. Раббым, бары тик кабуллардан гына булсын иде изге гамәле. Кушканнарны үтеп, тыйганнардан тыелып, безнең өчен дугалар кылып, намазларын укып, садакаларын биреп килә. Кадерле, яраткан, сөекле апабыз, рөхсәт ит ихлас күңелдән сине котлап, җылы теләкләребезне җиткерергә. Һәр вакыт шундый ук безнең өчен кадерле кешебез булып кал. Саулыгың какшамасын, тулы иман, аек акыл белән әле бик күп юбилейлар каршыларга насыйп булсын. Теләкләребез белән бергә Фәридә сеңелең үзе иҗат иткән шигъри юлларны да сиңа багышлыйбыз. Әниебез урынында олы апам Халисә. Шатлыкта да, кайгыда да, яныбызда һәр эштә. Ашык йөзле, тәмле сүзле безнең апа Халисә, елмаеп каршы ала ул кайчан гына килсәк тә. Әниебез кебек аңа сөйлибез сиребезне, тормышта өйрәтә апам безне һәрберебезне. Балаларыбыз да аңа тутай диеп әйтәләр, кунакка киләләр аңа күчтәнәшләр итәләр. Кояштай якты йөзе, тәмледер аның сүзе, кайнар кыймаклар пешереп көтәдер безне үзе. Әниебез кебек кеше безнең олы апабыз, бик сагынып, бик ирегеп без анарга кайтабыз. Бик зур рәхмәт апа сиңа, шундый яхшы булганга, безнең өчен тырышканга, бар көчеңне куйганга. Хөрмәтле Халисә Исхаковна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Көтілеймін үшін көңілден, киләчәк дигән уйлары кабул булсын бүгеннән. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне, бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне, шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Без бер тамырның гөлләре, син бик тә якын миңа. Узын гомер сәламәтлек теләп каламын сиңа. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне, бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына
quvonishdan jırlab tursin ko'nglim. Tuğanlıqның qadrini bilib, яшигенә гүрләшеп, аш серләре нурдаларга салып бергә серләшеп, бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне, бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңелем, бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне, бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңелем, бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңелем.